Районда тәүге авыл хужалыгы ярминкәләре башланды. Елдагы авыл хужалык товарларына ит, һөт һәм бал продукцияларына бай булды. Ярминкәләр шулай ук яшелсә, яңа картуф һәм ем белән дә һату иттеләр. Беренче ярминкәләрдән безнең тәүге репортаж. Көздең тәүге ярминкәләре елдагыса авыл хужалыгы продукциясына бай булды. Әбделкәрим авылынан кәбестә үстерүче Йәнлегет вә Крәстиән фермер хужалыгының һату нөктәһе гөр килә. Уларның кәбестәләре генә түгел, Римма Михат кызы бешереп килтергән сәксәк, бәлеш кеүек камыр ризыктары ла күз алдында кәми бара. Кулы белгән бал ашар тиләр ундайдар хакында. Хакы быел әзрәк кыйммәтрәк, конечно. Потому что нык авыр ел булды, яумыр булмай, нәмә булмай. Болай үстереп, тырышып үстереп йөрибез. Быел новая технология буенча капельный полив эшләдек, куйдык без. Намного экономичный, выгоднырак килеп сыгыра алалар. Ша Баймак районына 2 базага ташыймыз көн һайын. Бу овощный магазинга, потом бу электроникага ташып алып килеп йөрибез. И базар һайын базарга киләбез. Ярминкәлә һыер итенең килограммын 180 һумдан алып 250 һумга тиклем, картофтың зур бидрәһен 200, кишер һәм сөкөлдернең килограммын 40 һумдан, бойдайның тогын 380-400 һумдан һатып алырга була ине. Хатта халма кыркып килтереп һатучылар да булды. Бармаһын, хатта һәйбәт һатып ултырабыз, халма һатабыз, 5 бармак, нәмә, тукмас һатабыз, ирек һатабыз, без барыһын да һатып ултырабыз, алмаһын да һатабыз. Администрация муниципального района, Баймакский район, начала проводить ежегодные сельскохозяйственные ярмарки, которые вошли в традицию. Всего ожидается провести за текущий год 8 ярмарок. Ярмарки будут проходить еженедельно, каждую субботу, включая праздничные дни. 1 июльдән Рәсәйдә Меркурий системаһы, ягъни электрон сертификация тулы куәтенә эшләй башланы. Хәзер мал товардан алынган барлык продукция сертификацияман озатыла. Шуңа күрә һөт, ит һәм башка продукция урындан урынга күскәндә, һатылганда ветеринар сертификаты язылырга тиеш. Был сертификация продукция сыйфатын тулыгынча күзәтеп бару өчен явап бирә. Техническому регламенту Таможенного союза теперь мясопродукция, которая должна реализовываться на рынках, предприятия общественного питания, на другие места, должны забиваться через убойный пункт. Еще одно нововведение, вот уже несколько лет у нас идет, это электронная ветеринарная сертификация, то есть ветеринарные документы пишутся в электронном виде в специальной программе ФГС «Меркурий». Это дает прослеживать продукцию. Бынды система менән эш итү һатып алучыга сыйфатлы ризык һатып алу мөмкинлеге бирә. Әмма күз төбәп торган малдарын һуеп һатучылар бындай үзгәрешкә куанырга ашыкмай. Безнең бит әле монда хуйзыр вап килгәнсе, менә бысрак хуйла, ит бүгүн. Безгә кешен тоже обслуживать итәргә. Таза ит буһа, үзебезгә приятно булырны һатуы. Бысрак булас, азрак ни була инде. Хакты үтә күтәреп булмай. Халык менән бергә яшәргә кирәк безгә. Ямле Әбидәр саваның иң тәүге көненә туры килгән ярминкә старт алды. Ул районда тагыла 8 тапкыр оештырылачак. Кала һәм авыл халкын унда катнашырга чакырабыз. Был традицион саралар авыл халкына, фермерлар һәм хуҗалыктарга үзләре yetişтергән, үстергән яшелсә емеш, бал, ит, һөт ризыктарын, иген, ем һәм башка авыл хуҗалыгы продукциян һату, һатып алучыларга сагыштырмаса отышлы хакка, кышкылыкка запас туплау мөмкинлеге бирә.